Мен кішкене уақыттан деп етмеймін де, мәдениет қырларынан әкірінләп ши башлағанда біле башладық енді өзәні. Қарға тауы деп, сауан туйларда көрейдік, түбәнәп сауан туйларын, шилі сауан туйларын кірләтейді. Шуңа да енді міне танышуыма бик шатмын, өзім білен, өзім үшлеген шырдады. Қарға тауы гел бізге ердәм етіп тұры, гел біздің концертларына олып бара, біз аның білен Her vakit dostana münasebette kurganda selamlar aytib, Meryem apay bilan da mana shulay selamlashib, mana shulay ettirib, matur etib yashaymiz. Farg'at abay endi Orshamizni da butun dunyoga tanitgan kishi desam da bo'lar, chunki TMD teлеканалы aning chiqishlarini tushirib butun dunyoga tanitdi endi. Maskovlarni shovlatib qayt deydi ol o'qishlarda. To'qayimizni ko'rsatib, ishchilarni yangratib Мен шушы Фаргат абай бит инде. Шуңа күрә рәхмәтебез чиксез сезгә Фаргат абай. Район хакимияте исеменнән, мәдәният идарәсе исеменнән, монда тасыйм алып карап килгән иде дә. Шын күңелдән менә шушы юбилейгыз белән котлыйбыз. Ишат Габдулфардович Нуриев исеменнән сезгә рәхмәт хаты. Рөхсәт итегез, рәхмәт хатын укып битәргә. Бик рәхмәт тыңлар. Сезне ихлас күңелдән хөрмәтле Фаргат Ганиевич, Сезне ихлас күңелдән улы юбилейгыз 70 яшь тулу уңаеннан кайнатыклыйм. Һәм озак еллар намуслы хезмәтегез, җәмәгать тормышында актив катнашуыгыз өчен тирән рәхмәтемне белдерәм. Хөрмәтле Фаргат Ганиевич, сез гомерегез буе түземлек, тырышлык үрнәкләре күрсәтеп үсеп килүче буынны акыллы, әхлаклы, тәрбияле итеп тәрбияләүгә лаеклы эш кертегез. Бу матур сыйфатларыгыз белән ырылык хөрмәткә лаек булдыгыз. Бүген дә сез лаеклы ялда булуга карамастан, халкыбызның сәнгатькә, иҗатка омтылуын үстерүгә күп көч кертәсез. Кабатланмас чыгышларыгыз белән халкыбызны сөендереп торасыз. Киләчәктә дә илһам чишмәләрегез ташып торсын, иҗатыгыз түнмәсен. Сезгә тазалык, саулык, шатлык, куанычлар белән тулы көннәр, бәхетле озын гомер телим. Ил көннәрегез тыныч, тормышыгыз имин булсын. Аша муниципаль район башлыгы Ишат Габдулфардович Нуриев.